Сабан тойы милләтебезнең горурлыгы. Буыннан буынга күчеп, безнең көннәргә кадәр килеп җиткән күркәм бәйрәм. Узган шимбә-якшәмбе көннәрендә дә Татарстан авыл районнарында сабан тойлары гөрләде. Югары Ыслан районы Мулланур Вахитов исемендәге авылда узган сабан тойының матур мизгелләре алдагы язмада. С этим поздравляю. Низкий поклон те, кто работает в поле. Крепкого здоровья, хороших урожаев. Сабантуй борынгы һәм мәңге яшь бәйрәм. Халкыбыз тормышында зарыгып көтеп ала торган зур вакыйга. Татар халкының милли гырыф-гадәтендәге иң зур бәйрәм быел Россиянең 62 төбәгендә һәм дөньяның 39 илендә уза. Татарстанның Югары Ыслан районы Мулланур Вахитов исемендәге авыл җирлегендә дә бик матур чара буларак үткәрелде. Кичкенә генә 5 авылны берләштергән бәйрәмне Югары Ыслан муниципаль районы имамы Гали хәзрәт Ханшин башлады. Сабантуй флагын күтәрү өчен алдагы елда Сабантуй батыры булып калган Вахит авылы егете Илнур Ильяс улы Халиков мәйданга чакырылды. Катнашучылар аз булуга карамастан бик теләп башкарабыз. Кичебездән килгәнне барысында эшләргә тырышабыз дип сүзен башлады Вахит авылы җирлеге башлыгы Фәрит Каримов. Бигәйләп кенә халык поддержау, яхшылап җал итәбез. Уйнар бара, бәйрәм әйбәт күңел уза. Халкыбызның бай иҗаты белән сугарылган Вахит авыл сабантуе яшәү дәртен, җитезлек һәм шаялыкны, осталыкны һәм уен көлкене бергә туплаган, җанга ям бирә торган бәйрәм булып истә калды. Борынгыдан калган милли көрәш, төрле йолалар һәм уеннарны үз эченә алып оештырылды әлеге бәйрәм. Хөрмәтле Югары Ыслан халкы, хөрмәтле кунаклар, хөрмәтле безнең татар ягына җыелган Вахит, Шура, Ватан, Берек авылларының кызыл байрактан да бардыр әле монда. Кадерле туганнарыбыз, татарларыбыз. Менә без үзебезнең чынлап торып татар дип әйтерлек, татар сабантуе дип әйтерлек үзебезнең мәйданыбызга җыелдык. 4нче ел инде бу мәйданда үзебезнең халкыбызның йолаларын, гырыф-гадәтләрен, традицияларын саклап калучы менә шушы сабан туйны оештырабыз. Һәрберегез алдында баш иеп, һәрберегезнең хезмәтегез алдында баш иеп, татарлыгыбызны саклап килә торган, татар авылларында яшәүче һәрберегезне бүген мин котлыйм. Хәзерге вакытта Украинадагы махсус хәрби операциядә катнашучы Вахит авылы егетләренең ватан каршындагы бурычларын намус белән үтәүләре, яңа туган сабыйлар, авылның иң кече кешеләренең исемнәрен яңгырату, Вахит авылында яшәүче олуг юбилярларны тәбрикләү, Россия күләмендә гаилә елын билгеләп үтү иң төп темалар булып яңгыраган әлеге сабантуй бары тик дуслык, туганлык, кардәшлек темасын алга куеп оештырылды. Фәннур Хәсәнов, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.